Нәрсә булды сиңа бүген? Бүлмәмдәге нәни кошым, бу дөньядан туйдыңмы әллә? Сайрый җәен кышын. Эй, ни булды сиңа бүген? Әллә синең авазыңны дөнья шавы күмәм икән? Моңнарыңның яктылыгын әллә беркем күрмим икән? Эй, ни булды сиңа бүген? Күңелләрең кая тарта, очар кыйблаң кай тарафта? Сине кайда кемнәр генә кабул кылар икән? Оша күрмә, ташлап китмәм, инде мине ятим итмәм. Әллә соң син үзәгемнең өзелгән бер кылым икән? Нәрсә булды сиңа бүген? Читлектәге зарлы җырым, бу бит синең дөньяң түгел, җирдә түгел синең юлың. Эй, ни булды сиңа бүген? Кушылашырга иртә әле, җырлар көннәр алда әле. Син бит моңның җырчы кылы, әйдә җаным җырла әле. Эй, ни булды сиңа бүген? Күңелләрең кая тарта, очар кыйблаң кай тарафта? Сине кайда кемнәр генә кабул кылар икән? Оша күрмә, ташлап китмәм, инде мине ятим итмәм. Әллә соң син үзәгемнең өзелгән бер кылым икән? Нәрсә булды сиңа бүген? Бүлмәмдәге нәни кошым, бу дөньядан туйдыңмы әллә? Сайрый җәен кышын. Ни булды сиңа бүген? Күңелләрең кая тарта, очар кыйблаң кай тарафта? Сине кайда кемнәр генә кабул кылар икән? Оша күрмә, ташлап китмәм, инде мине ятим итмәм. Әллә соң син үзәгемнең өзелгән бер кылым икән? Әллә соң син үзәгемнең